Эфирда яңалыклар чыгарылышы. Студияда Илмира Шәрифуллина. Исәнмесез? Бүгенге программада соңгы араларда Азнакайда бәйрәмнәр күп узды. Чулпан премиясе йолдызлары тантанасы. Районда 10-нчы тапкыр Коръән уку бәйгесе узды. Районның ирләр волейбол командасы җиңү белән кайтты. Хәзер әлеге һәм башка яңалыклар хакында. Соңгы араларда Азнакайда бәйрәмнәр күп узды. Хәзер без шуларны кыскача күзәтү ясарбыз. 28 май Шик сакчылары көне уңаеннан төрле чаралар үтте. Бу юлы алар юбилейный стадионында узачак спорт бәйрәменә килгәнче, җиңү паркында очрашып, араларында инде исән булмаган хезмәттәшләрен 1 минут тынлык белән искә алып, һәйкәлгә чәчәкләр салдылар. Район башлыгы, җитәкчеләр һәм хәрби комиссар төрле юлларда Шик буе гаскәрләрендә хезмәт иткән райондашларыбызга рәхмәт сүзләре җиткерделәр. Инде спорт бәйрәмендә алар үзләренең көчен төрле ярышларда сынадылар. ГТО нормалары тапшырдылар. Халыкара балаларны яклау көне быел районыбызда үзенчәлекле төстә узды. Шәһәрнең Ишкәев исемендәге ял паркы барлык талантлы балаларны, әти-әниләрне, район оешма җитәкчеләрен җыйнады. Әлеге тантаналы бәйрәмгә шулай ук чараны уздыруда үз өлешләрен керткән данлыклы оешма җитәкчеләре һәм эшмәкәрләр килде. Алар районыбызның иң алдынгы, югары күрсәткечләргә ирешкән төрле олимпиада конкурсларда җиңү яулаган укучыларына һәр ел сайын матди ярдәм күрсәтәләр. Тантаналы бәйрәмне ачып, Азнакай муниципаль районы башлыгы Марсель Шайдуллин барлык укучыларны җәйге каникуллар башлануы белән котлады. Чыгарылыш сыйныф укучыларына уңышлар теләде. Югары күрсәткечләргә ирешкән, төрле конкурсларда җиңү яулаган укучыларыбыз безнең районыбызның горурлыгы дип ассызыклады. Безнең бурыч мондый уңышларны күрү, аларны бүләкләү, яңа җиңүләр өчен көч дәрт өстәү диде. Бәйрәм белән хөрмәтле балалар, әти-әниләр, укытучылар, сәламәтлек, уңышлар, озын гомер телим барыбызга да. Тагын да югары йолдызларны яуларга язсын, хөрмәтле балалар. Татнефть ачык акционерлык җәмгыятенең Сәләтле балалар хәйрия фондыннан килгән вәкил, Татарстан Республикасының атказанган укытучысы Гадилә Хадиуллина барлык балаларга алда уңышлар теләде һәм 2021 елда республика күләм олимпиадада җиңүче балаларга сертификатлар тапшырды. Әлеге уникаль конкурска инде 25 ел диде Мәгариф идарәсе җитәкчесе урынбасары Лилия Әхмәдишина. 1996 года. Бу конкурс безнең районда инде 1996 елдан бирле уздырыла. Быелгысы 25-нче тапкыр уза. Чулпан смотр конкурсы шул ягы белән үзенчәлекле. Монда төрле юнәлеш буенча сәләтле балалар билгеләнә. Уку буенча, культура, кул эшләре, спорт буенча һәм башкалар. Биредә шулай ук мөмкинлекләре чикле балалар да катнаша. Бу бик мөһим. Бу кабатланмас конкурска иң беренче булып безнең Азнакай районында нигез салынды дип ассызыклап узды конкурсның оештыручысы. Чулпан конкурсында нигез салуда үз көчләрен куючылар, ярдәм кулы сузучылар, булар район башкарма комитеты, район советы, прокуратура, шәхси эшмәкәрләр. Сүз уңаеннан искәртеп үтәргә кирәк, кайчандыр премияны әти-әниләр дә тапшыра иде. Конкурсның девизы югарыга омтыл. Әлеге сүзләр язылган медальләр лауреат исемен алган балаларга тапшырылды. Муниципаль һәм республиканский конкурсларда уңышлар яуладым. Шушы уңышларыма ирешер өчен булышкан өчен мин иң беренче чиратта әти-әниемә һәм класс җитәкчемә Мирәү Шәрифовнага бик зур рәхмәт әйтәсем килә һәм Сарлы урта мәктәбенең барлык укучыларына мин бик рәхмәтлемен. Шушы бәйрәмдә бүген булганым өчен мин бик шатмын. Чулпан смотр конкурсы сәнгать мәктәбендә тәрбияләнүче балаларның концерт номерлары белән үрелеп барылды. Ишкәев исемендәге ял паркында да гаилә бәйрәмендә райондашларыбыз күңелле итеп ял иттеләр. Район башлыгы Марсель Шайдуллин тантананы чараны ачып, гаиләләрнең нык һәм имин булуын теләде. 50-60 ел бергә гомер иткән күркәм гаиләләргә бүләкләр тапшырды. Шулай ук мондый игътибардан яшь балалы гаилә парлары да читтә калмады. Бәйрәмнең бизәге булган эстрада җырчысы Лилия Муллагалиева чыгышлары һәм аның әни һәм сабый ныклы гаилә проекты да Азнакайлылар күңеленә хуш килде. Без бүген әниләр, бәбиләр проекты белән
Азнакай җирлегендә 1 июньдә белгәнебезчә балалар яклау көне уңаеннан менә шушы бүгенге безнең программабызны сезнең җирлектә күрсәтергә булдык. Сез инде әниләр, бәбиләр проектның каян килеп чыкканын, ничә ел инде барганын инде ишетеп беләсездер, күреп беләсездер, карап барасыздыр дигәндәй. Шуңа күрә менә үзебез шәхсән 1 тапкыр Азнакай җирлегенә килдек. Инде безнең килүебез шундый матур һава торышы, табигать матур вакытка туры килде. Аның урамда булуы, иркенлектә балалар белән, кичкенә бәбиләр белән булуы үзе бер ни тора. Чарада ял итүчеләр мәйданчыкларда уеннар уйнап, үз һөнәрендә бәйрәм бүләксез булмый. Хөрмәтле Азнакайлылар, сезне 7 июнь көнне кичке сәгать 5-тә Сүрән сугу чарасында катнашырга чакырабыз. Яшь киленнәр, кызлар, опалар, барыгыз да сөлге җыюда актив катнашыгыз. Сезнең бүләкләр һич шиксез Сабан туйның бизәге булып, батырларны, җиңүчеләрне сөендерәчәк. Татар халкының милли бәйрәме Сабан туйлары 12 июньдә Актүбә бистәсендә һәм авылларда уздырыла, 13 июнь көнне Азнакайда булып узачак. Дәвам итәбез. Районда авыл территорияләрен комплекслы үстерү федераль программасы уңышлы төстә хәл ителә. Моңа кадәр шәһәр җирендә генә күрергә күнеккән шундый гүзәл заман чакырылма районда беренчеләрдән булып Югары Стәрле авылында сафка басты. Авыл халкының олысына да, кичесенә дә вакытларын күңелле дә, файдалы да итеп уздырыр өчен менә дигән урын булдырылды. Мирас паркын ачу тантанасына Азнакай муниципаль районы башлыгы Марсель Шайдуллин, оешма җитәкчеләре, мәктәп коллективы, авыл халкы, кунаклар җыйналган иде. Чараны Азнакай мәдәният йорты артистлары алып барды. Район җитәкчесе Марсель Шайдуллин барлык авыл халкын мондый зур бәйрәм белән тәбрикләп, алга табан районыбыз авылларында тагын да төзекләндереләчәк дип әйтеп узды. Бу инде безнең федераль программа нигезендә эшләнгән паркыбыз, узган елны без аны программага кергән идек. Һәм инде менә бүген эшләп бетердек. Менә бик матур килеп чыккан. Монда инде балалар өчен һәм майданчыклар, спорт майданчыклары, менә Азнакайда ничек парклар ачабыз, шулай авылларда да парклар ачыла. Узган елны 15 авыл советы безнең шушы программада катнашып, бик күп парклар, бик күп спорт һәм инде балалар өчен майданчыклар ачылды. Авылларыбызда бу әле 1 ел гына эшли башлады бу программа. Шуңа карамастан менә 15 авыл советы катнашып, без инде ярдәм иттек. Татнефть җәмгыяте ярдәм итте. Аларга бик зур рәхмәт. Һәм чынлап та шундый халык өчен, бигрәк тә яшьләр өчен кирәкле парклар ачыла. Быел инде безнең тагын 5 авылда шундый программада катнашып 5 парк ачылачак. Әлеге проектны тормышка ашыруда район бюджетыннан, авыл җирлеге бюджетыннан шактый өлеш кертелгән. Шулай ук парк төзелешендә авыл халкы да ярдәмгә тартылган. Кем кул кораллары белән, кем техника белән, кемдер чәчәк үсентеләре алып килгән. Мәдәният идарәсе тарафыннан агачлар утыртуда зур ярдәм күрсәтелгән. Куркып кына башлаган эш бик уңышлы килеп чыкты, диде авыл советы башлыгы Лилия Сөләйман кызы. Әлеге паркның без авылыбыз белән күптәннән көттек, күптәннән хыялланган хыялыбыз безнең. Бунда инде безнең балалар мәйданчыгы урнаштырылды, спорт мәйданчыгы урнаштырылды, шулай ук ял итү үзәге дә булдырылды. Инде шушы паркта балаларның шат авазларын гына ишетеп, уйнаганнарын күреп, өлкәннәребез, урта буын халкыбыз һәм инде яшьләребез шушында очрашу, күңелле очрашу урыны булсын дип ясадык. Күңелле бәйрәм чаралары үтсен дип, авылыбызга менә кызыгып, яшьләр дә кайтсын дигән теләктә торабыз инде. Барысы да уңышлы булсын, матур булсын дигән теләктә калабыз. Карагыз әле, кадерле кунаклар, безнең бүген бик зур бәйрәм. Нинди иркен, нинди матур. Безнең парк, күрегез. Бу эшне башкаруда ярдәм иткән район җитәкчелегенә, авыл халкына, иганәчеләргә зур рәхмәт сүзләре җиткерде һәм бүләкләр, мактау кәгазьләре тапшырды. Соңыннан авыл үзешчәннәре тарафыннан әзерләнгән концерт номерлары күрсәтелде. Күңелле уеннар оештырылды. Ял итү зонасын, спорт мәйданчыкларын, балалар өчен уен мәйданчыгын үз эченә алган Мирас паркы авыл халкының һәм килгән кунакларның яратып йөри торган урынына әверелер дип ышанабыз. Кичә Азнакай районында сабанчылар ярышы булып узды.
Әлеге чара районның Мәндәй авылы җирлегендә урнашкан Хәмит Мөстәкыймов исемендәге хуҗалык басуында уздырылды. Бәйрәмгә кыр эшчәннәре, район оешма җитәкчеләре, хезмәт ветераннары җыйналды. Тантананы Азнакай муниципаль районы башлыгы Марсель Шайдуллин ачып җибәрде. Ул барлык авыл хезмәтчәннәрен бәйрәм белән котлады. Бәйгедә катнашучыларга уңышлар теләде. Шулай ук күп еллар авыл хуҗалыгында эшләгән, югары күрсәткечләргә ирешкән хезмәт алдынгыларына мактау кәгазьләре, бүләкләр һәм медальләр тапшырылды. Бүгенгесе көндә туган көннәрен бәйрәм итүчеләр дә үз бүләкләрен алдылар. Сабанчылар ярышы районыбызда 10-нчы елын уздырыла. Бәйгедә районның иң алдынгы 17 механизаторы катнашты. Барысы да тырышып, көч түктеләр, җиңүгә омтылдылар. Араларында күп еллар хезмәт тәҗрибәсе булган механизаторлар да, үзенең хезмәт юлын яңа гына башлап җибәрүчеләр дә бар иде. Механизаторларның эшләрен тәҗрибәле жюри бәяләде. Бәйге нәтиҗәләре буенча каплатып сөрүдә 1нче урын Ленар Сиддиковка бирелде. Өлкәдә мин инде хәзер бу тракторда 4-5 ел эшлим. Агрофилологистика инде хәзер. Бу эш үземә ошый. Но авыр. Авырлыгы бар инде, ул җиңел эш булмый бит инде. Ул Азнакай агрофирмасының Сукаеш бүлекчәсеннән. Каплатмыйча сөрү буенча 1нче урынга шулай ук шулук хуҗалыктан Мөнир Хабибуллин лайык булды. Мин Хабибуллин Мөнир Бакарневла, үзем 60 елга 40 ел стажым бар. Мені сөйләп алдым, механизатор юлын 40 жыл эшләй. Әлеге бәйге репортажын сез дүшәмбе көнне безнең эфир репортаж аша тулысы белән карый аласыз. Шәүвәл айының 18-нче көнендә Татарстан мөфтияте, Азнакай мөхтәсибәте һәм хакимияте Коръән хафизлар әзерләү үзәге тарафыннан Коръән уку буенча 2 зур бәйге булып узды. 4нче Әсләм Коръән укучыларының төбәгара бәйгесе Коръәннең соңгы 2 һәм соңгы 6 җүзен белү буенча үткәрелде. Беренче номинациядә 2 җүзне яттан белү буенча 20 кеше, 600 буенча 9 кеше катнашты. Катнашучылар Казаннан, Лениногорск, Сарман, Кукмара, Саба, Мамадыш, Буа, Бөгелмә, Биектау, Мөслим, Баулы, Балташ, Ютазы, Әлмәт, Түбән Кама, Чаллы мөхтәсибәтләреннән, Ханты-Манси автономияле округыннан килделәр. Татар мәкаме буенча бәйгедә 12 кеше катнашырга теләк белдерде. Бәйгедә татар яки башкорт телләрен белгән иратлар катнашты. Яшь чикләүләре куелмады. Бәйгене ачып җибәреп, Татарстан мөфтиенең 1нче урынбасары Илфар хәзрәт Хәсәнов катнашучыларны мөфти Камил хәзрәт Сәмигуллин исеменнән сәламләде. Иң беренче чиратта шушы бәйгенең узуының максаты ул да булса кешеләрне җәлеп итү, кызыктыру. Аллаһы Тәгаләнең изге китабын популярлаштыру иншааллах. Балаларыбыз арасында, уртай гомумән кешеләр арасында, дин кардәшләребез арасында. Икенче максаты исә менә шушы Азнакайда иншаллах биргән булса, шушы җиңел аяклар белән бик матур гына шушы чараны башлап җибәргән ният бит инде ул да булса татар мәкаме белән изге Коръәнне уку. Әле ул менә мин белгәнемчә безнең назаратыбызда да андый булганы юк иде. Әле андый бәйге менә шушы тәүге адым Алла биргән булса, шушы Азнакай җирләрендә башланып китә, Алла бирсә һәм дәвамлы булыр, уңышлы булыр дип уйлыйбыз Алла бирсә, чөнки әйтеп китүемчә киләсе ел бит инде безнең Идел Булгарстанда рәсми рәвештә ислам динен кабул итүенә бит инде 1100 ел була Алла биргән булса, һәм инде менә шушы кысаларда башланып китә менә шушы күркәм бәйге белән ел дәвамында киләсе елга кадәр менә төрле дини чаралар шушы безнең булачак изге бәйрәмебезгә кагылышлы булачак бәйрәм хөрмәтенә инде Алла биргән булса. Конкурсантларның чыгышларына халыкара стандартларга нигезләнеп 100 балл системасы буенча бәя бирелде. Беренчедән укучының Коръәнне яттан белүенә, тәҗвид кагыйдәләрен саклауына, матур укуына игътибар ителде. Жюри составын Россиядә генә түгел, бар ислам дөньясына билгеле хәзрәтләр, галимнәр тәшкил итте. Татарстан мөфтиятының шәригать бүлегенең баш белгече Коръән хафиз Илнур хәзрәт Хайруллин җитәкчелегендә Ибраһим хәзрәт Сабиров, Габдрашид хәзрәт Фәйизов катнашучыларга гадел бәяләрен бирделәр.
Көн дәвамында көч сынашкан конкурсантларның чыгышларын тыңлап, бәяләп, жюри нәтиҗәләрен игълан итте. Коръәннең соңгы 2 җүзен яттан белү номинациясында җиңүчеләр: 1нче урын Сабиров Рамазан, Коръәннең соңгы 6 җүзен яттан белү номинациясында җиңүчеләр: 1нче урын Әүхадиев Габделгазиз Әлмәт шәһәреннән, татар мәкаме белән Коръәнне дөрес итеп уку буенча халыкара бәйге җиңүчеләре: 1нче урын Әбсәләмов Нурислам Казаннан. Җиңүчеләр акчалата бүләкләр белән бүләкләнделәр. Татар мәкаме белән Коръәнне иң яхшы укучы Казанда яши. Аңа 38 яшь. Ул конкурска үзлегеннән әзерләнгән татар мәкамен өйрәнергә Рамазан аенда әйтелә торган зикрләр ярдәм иткән. Акчалата бүләктән тыш, ул Татарстан мөфтиенең махсус бүләге Гамрәгә юллама белән бүләкләнде. Хәзер сезнең игътибарыгызга сәламәтлек саклау өлкәсеннән берничә хәбәр җиткерәбез. Уазнакай үзәк сырхауханәсе баш табибы Илдар Шихапов сүзләренә караганда, узган атнада 11 бала дөньяга килә. Шуларның 5-се кыз, 6-сы малай. Коронавирустан прививка ясау дәвам итә. Агымдагы атнада тагын 600 дәнә вакцина кайту көтелә. Спорт хәбәрләре. 2-3 июнь көннәрендә Зәй шәһәренең сәламәтләндерү спорт комплексында Татарстан Республикасы муниципаль хезмәткәрләренең волейбол буенча ирләр командалары арасында ярыш булып узды. Ярышларда Азнакай, Әлмәт, Алабуга, Яшелүзән, Зәй, Нурлат, Түбән Кама, Ярчаллы, Казан шәһәрләреннән җыелма командалар катнашты. 2 көн дәвамында барган ярышта Азнакай командасы иң көчле команда булып барды. Финал уеннарында Әлмәт волейболчыларын 2-0 исәбе белән җиңеп, Казанның җыелма командасы белән уйнады. Нәтиҗәдә 2-0 исәбе белән оттырып, республика командалары арасында 2нче лаеклы урынны яулады. Көчлеләрдән көчле булган Азнакай волейбол командасына киләчәктә дә уңышлар юлдаш булсын. Мәгълүм булганча, районыбызның Маяк газетасына ярты еллыкка язылу бара. Һәм инде бу уңайдан газетага язылучыларны күңелле көтелмәгән бүләк тә көтә. Бүләк Азнакай санаториясына юллама. Азнакай санаториясына юллама газетага язылучылар арасында уйнатылачак. Моның өчен агымдагы 2021 елның 2нче ярты еллыгына Маякка язылу квитанциясын редакциягә алып килүгенә кирәк. Һәм инде әлбәттә 30 июньне сабыр гына көтәргә. Бу көнне җиңүче билгеләнәчәк. Хөрмәтле райондашларыбыз, мондый мөмкинлектән файдаланып калу өчен Маяк газетасына язылырга ашыгыгыз. Азнакай санаториясы районда гына түгел, читтә дә билгеле булган ял итү, шифа алу һәм сәламәтлекне ныгыту буенча иң яхшы санаторияларның берсе ул. Мөмкинлекне кулдан ышкындырмагыз. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Яңалыклар чыгарылышы соңның белән тәмам. Игътибарыгыз өчен зур рәхмәт.